Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Юл билгеләре илендә Шаулда юл йөрү кагыйдәләренә багышланган балалар шәһәрчеге ачылды. Күп еллар төзелмичә яткан Җамигъ мәчетендә быел җәй буе эш барды. 3 ай эчендә төзүчеләр нинди эшләрне башкарырга өлгергән, Римма Әхмәтова белеште. Эш атнасы тәмам, алда яллары шимбә һәм якшәмбе көннәрендә кайда барырга. Бүген шәһәр складларының берсеннән 8 тонна спиртлы продукцияны алып киттеләр. Фанфуриклар монда 1 елга якын торган. Бер чалыш мәкәренең аларны сатуга кертү факты 2016 елда ачыклана. Шуннан бирле административ тикшерү эше бара. Нәтиҗәдә 5 июль көне Татарстан арбитраж суды әлеге шәхси эшмәкәрне 10 000 сум штрафка тартырга дигән карар чыгара. Факт оборота спирта без сопроводительных документов оказался налицо, а факт оборота спиртосодержащей продукции без соответствующей лицензии тоже был доказан. Был сделан соответствующий запрос, на который был получен однозначный ответ. Суд принял решение конфисковать эту спиртосодержащую продукцию в объеме 8850 литров. Шәхси эшмәкәр күпләп фанфуриклар сату белән 2016 елда шөгыльләнә. Аның базасы Урман цехы районында урнашкан. Тикшерүчеләр складта этил спирты һәм антисептик сыекча табалар. Россия территориясендә аларны сату тыелган. Алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре әлеге партияне тулысы белән Белгород өлкәсендәге полигонга юк итәргә алып киттеләр. Шал активистлары Ярбуй паркындагы кондыз ояларын кыйма белән тотып алырга телиләр. Бу су хайваннары анда 3 еллап яшим. Халык шуңа күлне кондыз күле дип тә йөртә. Кондызларны сакларга мәллә табигатьне алардан сакларгамы? Хәбәрчеләребез белеште. Кондызлар бу күлгә очраклыгына ияләшмәгән, табигать, азык барысы да җитәрлек. Кешеләр дә ризык белән килә. Ел башында күлдә 3 гаилә булса, хәзер берәү генә калган ди табигатьне сөючеләр. Калган кондызлар башка сулыкка киткән. Люди ходят, топчат, и у бобров идет обрушение, они, получается, выходят в воду, выбегают, это для них стресс большой. Видел, как собака, она что-то игралась, разрывала землю и потом достала вот этого бобренка, стяпала его. Волонтерлар ояларны сетка белән уратып алырга уйлыйлар. Алай әйткәндә, кондызларга башка хайваннар тия алмаячак. Если мы поставим ограждение, люди уже будут знать, что нужно относиться к бобрам по-особому, да? И хорошо было бы, если были информационные таблички о том, что здесь живут такие животные, какие у них привычки, чем их можно кормить, чем нельзя их кормить, что за их поимку большой штраф. Тик болай эшләүнең икенче ягы бар. Белгечләр фикеренчә, уңай шартларда кондызлар күпләп үрчеп китәчәк һәм агачларны кимерәчәк. Они подгрызают, и это им жизненно необходимо, они питаются этим, они подгрызают все молодые побеги, ивы, березы, ольхи. Основная пища у них это, конечно, кора и молодые побеги этих деревьев. И поэтому все, что молодое вырастает, они срезают, съедают. Был период, когда посадили специально посадки тополей по берегу озера, Горсельхоз деньги затратил. Фактически вот недели через 2-3 они вылезли, все это сгрызли. Мәсьәлә тиздән хәл ителергә тиеш. Волонтерлар ял итүчеләрдән кондызларга карата сак булырга сорый. Алар күлнең күрке бит. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Шалуда юл йөрү кагыйдәләренә багышланган яңа балалар мәйданчыгы ачылды. Аңа юл билгеләре илендә дигән исем бирелгән. Үзенчәлекле шәһәрче ГЭС бистәсендәге 6-11 йорты янында урнашкан. Идарә итү компаниясе һәм йорт үзидарәсе аны 2 ай ясаганнар. Ачылу вакытына безне дә чакырдылар. Элек бу урында яртылаш җимерек балалар мәйданчыгы булган. Хәзер күз явын алырлык ак зәңгәр төсләрдәге шәһәрчек барлыкка килгән. Полиция машинасы, вертолет, юл билгеләре, җирдәге тамгалар барысы да чын кебек ди балалар. Мне очень нравится эта площадка, я с удовольствием буду здесь играть. Мәйданчыкка өстәмә ут керткәннәр юлны ясаганнар. Тулаем алганда бу эшкә 2 миллионга якын сум акча тотылган. Соңгы вакытларда ГЭСта Чаллы ишегалды проекты буенча Изгелек скверы, әдәбият ишегалды дигән урыннар ясалган иде. Хәзер аларга юл билгеләре илендә мәйданчыгы да өстәлде. Анда уйнарга да, дәресләр уздырырга да була. Бер нәрсә борчый, кич белән мәйданчыкка кайбер тәртипсез яшьләр килә һәм язулар язып калдыра. Действительно, есть детки, которые занимаются граффити, пишут у нас. Но мы хотим выйти на город, чтобы установить видеокамеры, здесь видеонаблюдение и на пульт сдавать, так скажем, чтобы смотрели. Тиздән бу мәйданчыкта юл кагыйдәләренә багышланган чаралар башланачак. ГЭС бистәсенең 6-11 йортындагы яңалыкны сез дә барып карый аласыз. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар.
Шәһәр хакимияте янындагы Җәмигъ мәчетендә җәй буе төзелеш эшләре барды. Мисегезгә төшерәбез. Нигезе салынса да объект күп еллар төзелмичә торды. Быел ниһаять аның җир асты өлешен ясарга керештеләр. Проект буенча яңа мәчет гөмбәзле төп корылмадан, 2 аерым флигель һәм манарадан торырга тиеш. Ичке яктан 5 катлы бинада зур намаз заллары, уку һәм никах бүлмәләре, конференц зал, медпункт, ашхана, сәүдә нокталары булырга тиеш. Мәчет 3200 кешегә исәпләнгән. Зур бәйрәмнәр өчен тышта 10 000 кеше сыярлык түгәрәк мәйдан булачак. Төзелешне Строй Траст фирмасы алып бара. Бу җайда алар бинаның җир асты өлешен ясадылар. Bundan артык күп бетон заливай иттек. Где-то 300 тонна арматура салдык. Беренче блокны 100% бетердек инде. Менә бүгенге көнгә. Хәзерге көндә бара 3-нче, 4-нче, 5-нче блокларда перекрытие эшләрен алып барабыз. Алай берсә сентябрьнең 10-нарында бетерергә планируем бу эшләрне. 4 мәртәбә зурайттылар инде аны. Һаман кеше ортада, һәр һаман җомга көннәрне кеше сыймый да монда. Шуның белән без көтәбез, бик күп көтәбез. Азапын. Мәчетне Җәмигъ мәчетне ачканнарның фундаментларын бетереп башлыйлар инде эшкә. Алла бирсә, исән булсак, безгә дә ләгер. Бүген герой шагыйрь Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу көне. Аларны моннан 73 ел элек Берлиндагы Плецензия төрмәсендә җәзалап үтерәләр. 30 минут эчендә 11 татар егетенең башы чабыла. Гайнан Кырмаш, Фуат Сәйфелмөлеков, Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Гариф Шабаев, Әхмәт Симаев, Абдулла Батталов, Зинат Хәсәнов, Әхәт Атнашев, Сәлим Бухаров. Шалда бүген каһарманнарны ГЭС бистәсендәге Муса Җәлил һәйкәле янында искә алдылар. Герой шагыйрьнең исеме безнең төбәк белән дә бәйле. Сугышка китер алдыннан ул Минзәләдә хәрби политруклар курсларында укый. Муса Җәлил Минзәлә шәһәрендә 58 көн була, 2 айга якын. Һәм инде монда ул хәзерге педагогия күллияте бинасында урнашкан була. Аларның политруклар курслары инде. Һәм шушы вакытта алар мондагы гади халык белән, хезмәтчәннәр белән аралашып, шулай ук концертлар куеп, спектакльләр куеп, үз иҗатына запас туплый һәм илһам ала дип әйтер идем. Алда зарыгып көткән ял көннәре шимбә-якшәмбә шәһәрдә күп кенә кызыклы чаралар узачак. Шимбә көнне мэр кубогына авыр йөк автомобильләре узышы була. Мостамошны йөртүчеләрнең чыгышы көндезге сәгать 1-дә мәйданда башлана. Шул ук вакытта Тукай яр буе урамында Иван Купалы бәйрәме узачак. Халык күңел ачу уеннары кичке сәгать 6-да зур учак белән төгәлләнергә тиеш. Якшәмбе көнне КамАЗ мәдәния йорты каршында Осталар шәһәре фестивален карарга була. Шул ук көнне Яңа шәһәрнең 49-03 йорты яныннан күккә күгәрченнәр очрашаклар. Кошлар ярышы бик мавыктыргыч күренеш, карамый калмагыз. Игътибар ремонт эшләре бару сәбәпле 27 август көнне Мәскәү проспектының Яңа шәһәргә таба илтүче юлы Гренада паркы тукталышыннан Ак мәчет тукталышына кадәр ябылачак. Дүшәмбе 28 август көнне исә юл кире якка таба ябылыр дип көтелә. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңеллеләр теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты.ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты.ру. Успей купить с выгодой. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспокама. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.